Жанлы гараж кабызылды. Элек-электен уйлап табучыларга жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Берсеннән-берсе кечкенә. Безнең көчәйткеч эшләми. Сүтәргә туры килә. Игътибар, игътибар. Киттек! Тимми, мин белдем. Аны газ ваткандыр. Бәлки син көчәйткечне сканлап, аның ватылган җирен ачыкларсың. Бу минем эшем түгел. Мин уенчыклар сканлыйм. Башка кимчелекләрне ачыклыйм. Оу, безнең гаражда яңа уенчык. Ә бәлки ул иске уенчыктыр. Шуны гына беләм. Сиңа эш чыкты. Мозго. Минем исемем Мозго. Hey, без 5 ватык уенчык турында килешмәгән идек. Матрешкалар шулай төзелә. Кайсы җирләре ватык икән соң? Аңлашылды. Алар аңлашылмый торган итеп сөйләшәләр. Маня. Матрешкалар бер төрлелектән туйдык диләр. Аларның хыялы безнең кебек кабатланмас булу икән. Кабатланмас дигәндә безгә тиңнәр юк. Мозго, катлыйм. Монысы синең парың. Ага, башкалардан ким әйтмәм. Монысы артык шәнешкелле, монысы шума, монысы менә әйбәт. Ох, хәзер шундый итеп үзгәрәчәксең. Яңа төсләр белән балкырсың. Көчәйткеч уттан үзелде, төзәтергә була. Монда чыбыгы ычкынган икән. Җиңел хәзер. Тип-топ, хәзер эшли. Юк, эшләми. Шәп апгрейд. Ого! Бу бит инженерик смотрешкалар. Инжир! Барысы да шики-шейк булды. Тик хәзер бер матрешкага ничек җыелырсыз соң? Ә мин әйткән идем. Быргычлар беркетергә кирәк булган. Юк, борылмады бу. Башка чарасын эзләргә туры килә. Көчәйткечне төзәттем. Ул ватылмаганда булган. Аралашасы гына килгән. Мин аңладым бугай. Матрешкалар бер төрлелектән туйдык диләр. Барысы да шики-шейк була. Дөрес, алар бер төрле булырга теләми, тик бер гаилә буласылары килә. Кабатланмас гаилә. Менә син, кадырак. Бик яхшы. Сез әкренрәк. Менә шулай. Хәзер киресенчә. Хәзер бергә. Музыка! Бик яхшы килеп чыкты баш инженер Тимми.
Эдисон белән фонограф уйлап тапкан вакытлар искә төште. Нәрсә? Мин ишетмим, гараж! Мин әйтәм, безнең тамганы куярга онытма. Мин кимчелекне таптым. Ул биюдә икән. Әйдә, гәүдәңне селкет. Җибәрегез, мин биемим. Биемим, дидем, бий. Әйдә тагын. Ял бирегез. Бие мозго. Гел талашып торсалар да, алар барыбер дус тату. Инженерикслармы? Әлбәттә, дуслар. Ешрак эшләренә төшерергә кирәк. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.